Şotoqlar шығарылышы өз үшін башлап жіберді. Студияда Алина Хисматуллина, қайырлы кеш. Яшөсмерләр ташландык биналарда йөрүен дәвам итә. 61-нче комплекста урнашкан шундый бинадан бетон плитәгә ягылган 15 яшьлек кыз авыр хәлдә хастаханәдә. Элеккеге Колизей күңел ачу клубында яшьләр тәртип боза. Булачак Татар драма театры бинасында төзү эшләре ни өчен алып барылмый? Мәктәпләрнең яңа уку елына әзерлеге ничек? Бүген шәһәрдә белем йортларын кабул итү башланды. 15-нче мәктәпнең әзерлеге белән Ләйсән Ханова танышты. Ташландык биналарда ял итү фаҗигага китерә. Яшүсмерләр моның куркынычлылыгын аңлап бетерми, әтиәниләр балаларның кайда йөргәнен белмичә дә кала. Узган кичтә 61-нче комплекстагы төзелеп бетмәгән бинаның 2нче катыннан 15 яшьлек кызы ягылып төште. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 61-нче комплекстагы бинаны 15 ел элек төзи башлыйлар ди шәһәрдәшебез. Әлегә кадәр 2нче каты гына әзер. Бирдә сукбайлар һәм бала чага йөри, тирә-юньдә чүп-чар пыяла. Наталья Газизова якында гына яши. Түбәдә яшьләр йөргәнен еш күзәтергә туры килә аңа. Узган кичтә дә тавыш ишетеп бала чаганы куып җибәрергә тели. Шул чакта түбәдән бер кыз егылып төште дип хәбәр итәләр. Я говорю, она живая? Пульс есть? Он такой, нет, говорит, пульса нет. Девочки, ее подружки сразу же. Кто куда стал побежать? Ну, я дверь хлопнула, побежала сюда. Она была вообще без сознания. У нее, получается, когда приехали медики, сразу сказали, что у нее рука сломана. Но я уже сама видела то, что черепно-мозговая открытая травма, потому что лоб был насквозь. 15 яшьлек кыз бетон плитәгә егылып төшә, аңсыз хәлдә җитди җәрәхәтләр белән хастаханәгә озатыла. Была сразу оказана высококвалифицированная помощь, а именно в нашем противошоковом зале. Были протезированы витальные функции ребенка, осмотрен нейрохирургом, хирургом, травматологом и реаниматологом. Больная была переведена на искусственную вентиляцию. Также мы взаимодействовали с КДМЦ, нам помогали детские хирурги, детские реаниматологи. Зыян күргән кызны Казанга да озатырга мөмкиннәр. Әлегә табиблар аның хәлен авыр һәм тотрыксыз дип бәяли. 61-нче микрорайонда яшәүчеләр исә шәһәр җитәкчелегеннән ташландык бинаны сүтүләрен сорый. Гүзәл Габдуллина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Тәрәзәләр ватык, ишекләр ачык, шәһәрдәшләр элеккеге Колизей клубы бинасына зарлана. Билгеле булганча, бинага Татар драма театры күчәчәк. Төзүчеләр объектка язын килделәр. Бинаны реконструкцияга ясар өчен әзерләде. Әмма бүгенге көндә эшләр туктатылган. Ни өчен Гүзәл Габдуллина ачыклады? Сетку сломали, и вот у нас там все решетка, здесь все решетка, везде все закрыто. Инде 3 ай дәвамында бинада сакчы кизү тора. Элеккеге Колизей клубы бинасы территориясын бирдәге яшьләр үз иткән. Хәзер аларны бирдән куып җибәрү кыен. 2 көн элек яшьләр керү урынын каплап торган корылмаларны җимергән. Просто дед, давай запусти нас туда. Я говорю, нет, ну ладно, мы тогда сами туда пойдем. И давай ломать. Вот это вот от погромщиков, этих вот, ну, кажется, малолеток, вот мы здесь. Это что-то здесь. Әлеге бинаның проекты гына әзерләнә, хәзер ул килешү этабында. Шуңа күрә театрның күченүе турында сөйләргә иртәрәк әле. Мәгълүм булганча, Хәсән Туфан проспектындагы бина бушагач, анда Күршәк театры күченергә тиеш. Колизей бинасының реконструкциясын Зәп бистәсендә яшәүчеләр түземсезлек белән көтә, чөнки якындагы территорияны да төзекләндерәчәкләр. Ну и ждут Татарский драматический театр, потому что нам обещали. Мы ждем для чего? Думали, что облагородят нам территорию, что у нас будет культурно все. Где? Вот эти очистные сооружения. Ничего, столько народу было. Мы думали, теперь запаха не будет. Как запах стоял, так и стоит. У нас везде бутылки валяются, невозможно пройти. Ждем, потому что с ребенком гулять. Вот сегодня вот как-то более-менее, а то обычно приходишь тут. Даже по идее с ребенком погулять негде. Паркны төзекләндерүгә тиздән керешәчәкләр. Аның проектын булдыруда шәһәрдәшләр дә катнашты. Яңартылган паркка атаклы төзүче Марат Бибишев исеме биреләчәк. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз.
Tramvay reyslari kimi elektrotransport предприятиесінде хабар итүләренчә, бу вакытлыча чара һәм ул КАМАЗның эш режимы белән бәйле. Автогигант хезмәткәрләре 6 августтан 21 августка кадәр корпоратив ялда булачак. Бу көннәрдә электротранспорт рейсларны киметә. Үзгәреш 2, 3, 5, 11 һәм 16 маршрутларга кагыла. Алар кыскартылган режимда эшләячәк. Мәктәпләр яңа уку елына әзерме? Бүген белем йортларына кабул итү башланды. Махсус комиссия составында мәгариф идарәсе вәкилләре, хәрби комиссариаты, янгын күзәтчелеге хезмәткәрләре. Тагын бер айдан укучылар парта артына утырачак. 2017-18 уку елында Чаллы мәктәпләрендә барлыгы 57 меңгә якын бала укыды. Быел алар узган ел белән чагыштырганда 3 меңгә күбрәк. Мәктәпләрне кабул итү барышында аеруча нәрсәгә игътибар итәләр? Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. 15-нче мәктәптә 1300 укучы белем ала. Аларның саны елдан-ел арта, диләр укытучылар. Быел барлыгы 6 беренче сыйныф ачалар. 1 сентябрьдә 180 бала тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап керәчәк. Бу узган ел белән чагыштырганда 30 кешегә күбрәк. Мәктәпне яңа уку елына әзерләүдә һәркем катнашкан. Бу эшкә укытучылар да, ата-аналар да җәлеп ителгән. Отремонтировали порядка 6 кабинетов, рекреации, столовую, спортзал, актовый зал, зал хореографии. В этом году нам повезло, нам бюджет выделил средства на ремонт ограждения. То есть нам заменили ограждение по периметру всей школы. То есть это большая сумма. Комиссия күзлегеннән берни дә читтә калмый. Спорт һәм актлар заллары, ашхана, кабинетлар барысын да тикшерәләр. Иң мөһиме, уку өчен шартлар тудырылган һәм балалар иминлеге тәэмин ителгән булырга тиеш. Быел бигрәк тә махсус кабинетларга игътибар зур. Быелгы уку елында бигрәк тә игътибар бирелә физика, химия, биология, информатика, технология кабинетларының җиһазландырылуына. Бүген тикшерелгән мәктәпләрдән барлык мәктәпләрдә таләпләрне үтәргә тырышканнар, ләкин әле эшләре бар, чөнки ул күп чыгымнар сорый. Мәктәпләрне тикшерү 8 августка төгәлләнергә тиеш. Аннары 13 августтан балалар бакчаларын кабул итү башлана. Исенхан Валинар Султанов, Яңалыклар. Шәһәрдәшләр үзләренең иске велосипедларын мохтаҗларга бүләк итә аламны. Ваты кайбер детальләре җитмәсә дә, аларны хәйрия фонды белгечләре кабул итәчәк. Республикада велосипедчылар союзы 2 тәгәрмәчле транспортны үзләре ремонтлы һәм аз тәэмин ителгән гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларга тапшыра. 5 августка кичке сәгать 6-да активистлар Тукай яр буенда ваты велосипедларны кабул итәчәк. Велодобро проекты Россия Федерациясенең президент гранты программасы буенча гамәлгә ашырыла. Казанда 8-нче бөтен дөнья татар яшьләре форумы уза. Калага илебезнең 60-ка якын төбәгеннән һәм Татарстан районының вәкилләре җыелды. Әлеге чара җир шарының төрле почмакларыннан килгән татар егет-кызларын очраштыра, уй теләкләре һәм тәҗрибәләре белән уртаклашырга мөмкинлек бирә. 5 көн дәвамында кунаклар җитди сөйләшүләр һәм мәдәни чараларда катнашачак. Форумда шәһәрдәшләр дә чакырыла. Иртәгә 2 август көнне көндезге сәгать 10-да Ватан ана мемориале янында һава десантлары гаскәрләре көнне бәйрәм итүгә багышланган тантаналы чара узачак. Хәрбиләрне шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Абдуллин, шәһәр ветераннар советы рәисе Рафик Имайкин, Үзәк һәм автозавод районнары буенча хәрби комиссар Рәшид Ильясов һәм башкалар котлаячак. Гадәттә әлеге бәйрәмнең рәсми өлеше тәмамлангач, десантчылар парк бульварларда ял итә. Бу сезгә ихрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән бүгенгә сау булашам. Исән мин булыгыз. Дриада предлагает широкий ассортимент изделий из дерева. Всегда в наличии деревянный погонаж, двери, мебель и аксессуары для бань. Телефон в Челнах 44 88 00, в Елабуге 2 66 00. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.